Һаумыһығыҙ, мөхтәрәм тамашасыларыбыҙ һәм беҙҙең фекерҙәштәребеҙ. Бөгөн мин бисмилла тип башлайым. Беренсе тапҡыр үҙебеҙҙең комитеттың каналында осрашыуҙар циклы башлайбыҙ һәм башҡортса һөйләшәсәкбеҙ. Әммә үкенескә ҡаршы бөгөн беҙ башҡортса түгел, мин бөгөн үҙебеҙгә ҡунаҡҡа татар активистын саҡырҙым. Ул беҙҙең яҡташыбыҙ, Татарстандың Мөслим районы егете, бүгінгі көндә Лос-Анджелеста йәшәүсе Фәнис Фәхретдинов һәм рәхим ит, Фәнис. Саумысыз, Һаумы. кадерле милләттәшләр, иптәшләр, дуслар, туганнар. Барыгызны да сәламлыйм. Татарлар, башкортлар. Шулай, эйе. Беҙ танышыу, дуҫлашыу, аралашыу сәбәбе ул беҙҙең Башҡортостандың һәм Татарстандың бойондороҡһоҙлоғо, азатлығы тигән фекерҙәмен. Әгәр ҙә ошо төп фекер ятмаһа, бәлки беҙ һинең менән дуҫлашып та китмәгән булыр инек. Килешәм, чөнки иң беренче безнең исәнләшкәннән дә беренче киткән сүз ул сәясәт буенча иде. Шуңа күрә бәлкем безнең аралашу эчкәрәк кирип китмәгән дә булыр иде. Безнең ниләр сәясәткә карашлар бер чама булмаса. Эйе, эйе. Фәнис, менә тыныс ҡына Татарстанда йәшәп ятҡан ереңдән ҡубарылып, ғаиләң менән Америкаға килгәнһең. Ҡыҫҡа ғына ошоноң тураһында һөйләп үтһәң ине, беҙҙең тамашасыларыбыҙ да танышып үтер ине һинең менән. Беренче чиратта сәясәткә карашым башка төрле булганга күрә, барган сәясәт белән киңәш булмаулыгымдадыр дип уйлыйм. Дип уйлыйм түгел, чыннан да шулай инде ул. Чөнки барлык митингларга, ниләргә, нәрсә булса да, ләкин Мәскәүнең барган сәясәтенә каршы булган барлык әйберне дә яклап чыгуым да булгандыр дип уйлыйм. Бүгенге көндә бына һин татар иҗтимагый үҙәгенә лә, Татарстандың ҡыуылған хөкүмәтенә лә кермәгәнһең һәм үҙеңә башҡа ғына эшләп ятаһың. Нисек уйлайһың, һиңә берәр татар ойошмаһын ойоштороу, бәлки Америкалағы татарҙарҙы йыйып ойоштороу кәрәкме ул, булдыра алыр инеңме, әгәр ҙә кәрәк тип һанаһаң, ошо хаҡта нимә әйтер инең? Бу сорау буенча инде, бу фикер буенча мин инде күптәннән уйлар йөртәм, исәпләр төрлесеннән бар. Хәзерге вакытта мин Бәйсез халыклар лигасында лигасының ничек була инде ул? Ағзаһы. Әйе, шуңа күрә фикерләр бар, йөртәбез, алда күренер, ничек нитергә, ничек эшләргә, ничек нәрсә башларга, нинди төп фундаменталь фикерләр ясарга һәм алда да нәрсәдер ясарбыз дип, барлыкка китерербез дип ышанып калам, чөнки хәзерге вакытта Рәсәйдә бернинди дә төпле фикер йөртү юк. Аның гомумән Мәскәү кирмәненең үзенең фикер йөртүе дә бернинди ничек дип әйтергә инде аны ни юк. Гамәлсез бөтенләй. Бернинди буш фикерләр, ниндидер бер исәр, гафу итегез, исәр һәм жүләр карт абзыйның сөйләгән сүзенә бөтенесе дә омтылып яшәмин. Шулай бит. Кызганычка каршы инде кешеләр күп, кемнәр уйламыйча, аңламыйча, телевизорда нәрсә сөйлиләр, шуңа омтылып яшәгән кешеләр күп, әмма барыбер да яхшы кешеләр, безнең халык, башкортмы, татармы, чуашмы, безнең халыкларның халык арасында яхшы кешеләр күпкә күбрәк. Уныһы дөрөҫ. Шуңа Фәнис, ҡара әле, менә беҙ башҡортса, татарса тибеҙ, башҡорт тибеҙ, татар тибеҙ һәм Башҡортостан, Татарстан тибеҙ. Әммә бөгөнгө көндә иҫәпкә алһаҡ, әгәр ҙә Башҡортостанда йыш ҡына күрергә була, менә ул ниндәйҙер
капма каршылыктарга куюу дип әйтәйемме, башкорт менен татарны төп проблема итеп шуларны сыгару, әле күргәнһеңдер, комментарийларда язалар еш кына Башкортстан боендырыксызлыгы тураһында булды ни һәм татарлар каршысыга ниндәйдер каршылыклы фекердәр язалар, һәм шулай ук Татарстан тураһындагы темаларга башкортлар ничектер аяк салырга маташа дип әйтәйемме. Һин ничек уйлайһың, менә был проблема немәнән килеп сыга ул? Ни өчен безнең халыктар шулай бер-берен яратмайҙар? Гомер бакый, йылдар буена, йөҙәр йылдан улар бергә йәшәгәндәр һәм бүгенге көндә шуларны дошманлаштыру немәнән килә икән ул? Әзрәк кенә читтән башлыйсы килә иде, Айгөл апай. Беренчедән, мин риза түгел безнең халыкны, татар белән башкортны гади кешегә караганда дип әйтәсем килә инде. Бер-берсе белән дошман ди. Андый фикердә түгел мин бөтенләй. Икенчедән, мин гомер буе Татарстанда яшәгән кеше буларак, бездә караш мондый иде. Башкортлар, безнең иң якын туганнар ди. Менә мөнәсәбәт, бу мөнәсәбәт буенча инде күп тапкыр шәйнәгән бар бу мөнәсәбәтне чын. Ничектер, мин бер аерма гына күрдем. Ул нишләптер Башкортстандагы татарларның нигәдер карашы гел икенче төрле. Чөнки бездә ул андый бер юк бөтенләй дә. Мин чын күңелдән әйтәм, менә валлаһи әйтәм, андый әйбер мин бер тапкыр да күргән юк. Мин аны менә ишетеп беләм, шул Башкортстанда яшәгән кешеләрдән генә. Нишләп алай икән, бик аңлап бетерә алмыйм. Чөнки, мәсәлән, бездә туган иң якын халык дип әйтү иң башта ул мин бәләкәй чактан ук килгән әйбер. Минем бабам миңа һәр әйтә иде. Без үзебездә Башкортстанның шигендә, Татарстанның шигендә, Башкортстан кырында яшәгәчтен, ул миңа һәр булай дип әйтә иде. Менә бер кошның ике канаты бар ди. Шул кошның бер канаты ул татарлар ди, икенче канаты ул башкортлар ди. Берсе булмаса, икенчесе булмый ди. Мин шундый сүзләр белән тәрбияләп үстерелгән, шуңа мин бернинди проблема күрмим, чын дөресен генә әйткәндә. Менә икенче яктан караганда, өченче фикер кушылып безнең арага, татар белән башкорт арасына кушылган Мәскәү кирмәненең кушылуы. Менә анысы икенче әйбер. Монысы бик җитди проблема, чын дөресен генә әйткәндә. Мин үзем узак йылдар, гомеремдең күбрәк йылдарын кайда булса авылда яшәгәнем менән сагыштырганда яки менә Лос-Анджелеста яшәгәнгә караганда, мин иң күп йылдарым Казанда үтте, студент йылдарым да шунда үтте. Шуңа теге бер шикһеҙ әйтә аламын, Казан татарлары бер касан да башкортты ситкә типмәнеләр. Менә минең карьера, журналист буларак карьера эшләнем бит инде, радиола эшләнем. Казанга барганда мин ике һүҙҙе лә татарса әйтә белмәй инем. Мин башкортса һөйләшә инем ул вакытта. Әмма татар телен өйрәнеп, татар журналистикаһын тамамланым бит инде. Татар журналисты мин профессиям буенча. Шуңа был фикергә мин үҙем дә каршымын. Менә был әйтелгән татарлар башкортларны яратмай дигән фикергә. Мин бер касан да тойманым ул әйберде. Ни өчен безнең Башкортстан татарлары шулай эшләйдер? Уныһы тураһында мин хәбәрдар түгелмен. Берниндәй дә хәбәрем юк. Ни өчен шулай? Бәлки улар Башкортстанда күпселекте тәшкил иткәнгә шулай фикер йөртә торгандыр. Ниндәйдер башкортларга карата түбәнһетеп карау шундай. Әмма ул үзгәрер дигән өметтәмен. Чөнки безнең максатыбыз бер һәм ике республиканың да азат булуы, боендырыксыз булуы безнең ике халыкка ла файдага гына буласак. Шуңа өмитем зурдан. Милләтебез ыңгайлы. Минем фикерем мондый бу ни буенча, әгәр дә Башкортстан яки Татарстан яки
ике халык та азат була калса, чыннан да менә мин бабам әйтмешле, без аерым тора алмыйчакбыз. Аерым бер үзе генә булган Башкортстан Татарстан белән дус булмыйча яки киресенчә ул илләр яшәрлек, озак булырлык, азат булып яшәрлек ил була алмастыр дип уйлыйм мин. Чөнки ничек, бу бит инде Үзбәкстан белән Казакстан үзара ни таба алмаган кебек, төрки халыкларга кара аерым әйткәндә әйтсәк инде. Шулай ук Латвия белән Литва үзара тату яшәмәсә дигән кебек. Миңа калса аларда андый проблема юк. Булса да инде ул ниндидер Совет шурында бүленгән, кайсыдыр авыл анда бер илдә калган, ләкин анда күрше илнең халкы яши, шундый моментлар булгандыр дип уйлыйм, ләкин аңа карамастан барысы да яхшы аларның. Менә был башкорт менән татарды бүлгүләү тураһында мин әлеге безнең һөйләшүгә йыенганда кайһы бер комментарийлар да алган идем. Һин шулар тураһында нимә әйтерһең икән? Был ошо фикердәр, менә был кешеләрнең фикере бит инде. Безне караусы, безнең менән бәхәскә керүсе кешеләр. Башкорт татар менән көрәшеп үзенең дәрәҗәһен генә төшерә. Туңбаштарга нимә тиһең инде? Дип язган бер безнең комитеттың каналын караусы кеше. Монысы белән тулысынча риза мин. Чыннан да шулай, юктан булмаган әйбердән ниндидер проблема куптарып эшләү, бу белмим. Шуңа әйтәм бит, бу бәлкем ул проблеманы чыгару Мәскәү эшедер. Минем бүтән нием юк, чөнки минем бүтән фикерем бу әйбер буенча юк минем. Бер нәрсә дә исәпли дә алмыйм мин. Ничек булыр дип, нинди безнең проблемалар булыр дип әйтә алмыйм, чөнки нинди проблема булырга мөмкин. Югыйсә бер проблема да юк. Әйе, безнең анда тарихта шундый безнең кайбер яклары бар инде, анда татарларны куганнар, яки татарлар үзләре качып киткән, шулай ук Татарстан ягыннан да башкортлар кире татар җиренә, башкорт җиренә киткәннәр, андый моментлар булган, ләкин ул бүтән җирдә, бүтән халыкта да андый хәлләр була, ул бит инде ничек дим, була торган хәл, аны факт итеп кенә тотырга кирәк дип уйлыйм мин. Зур ниндидер кайгы булган әйбер түгел дип уйлыйм. Чөнки гомумән татарлар башкортларга бик рәхмәтле булырга тиеш. Тарихны белгән кеше аны белә, ничек чукындырудан татарлар качып Башкортстанга китеп, чукындырудан качып калганны. Һәм шулай ук башка халыкларда да шундый ук хәлләр. Татарстан, хәзерге Татарстан җирендә дә чукындырудан качып килгән марилар бар, мәсәлән. Шулай ук безнең Мөслим районында шундый авыллар бар, күрше Минзәлә районында да бар авыллар, кайда яшиләр марилар, алар шулай ук үзләренең җирләреннән чукындырудан качып килгән кешеләр димәкче. Әйе. Менә тагын бер фикер бында бар. Татарлар менән бергә булһагыз, комментарий татар телендә. Татар белән бергә булсаң, әдәм булырсың, әрәм булмассың дип язгандар. Бик дөрес, без әгәр дә ул теге татар менән генә түгел, бер-беребез менән бергә булһак, без әрәм булмабыз дип әйтәһем килә. Тагын бына минең безнең әйтәйек, дөресен әйтергә кирәк, безнең Эрдоганга мөрәҗәгать видеоһыннан һуң бер кеше, бер апа дип әйтәйек инде, ханым шундай комментарий калдырган. Бар кеше өсөн һөйләмәгез, ханым, миңә мөрәҗәгать монда, безнең телебезне бетерәләр, динебезне бетерәләр дигән һүзгә. Безне бер кешелек кыйрһытмай, мәсеттәребез асык, рәхәтләнеп укырга йөрибез, эшебез, яшәйбез, матур итеп ифтардар уздыра җитәкчеләребез, Курбан гаетендә мәсетләрдә урыннарны әзерләйләр. Нишләп бар халык өсөн һөйләйһегез, килегез, күрегез, ул бит зур гөнаһ, ялган һүз тарату тиелгән. Был нимәнән килә икән, Фәни, син ничек уйлайһың? Был халыкның наданлыгынанмы, әллә
Улар менә шулай гел матур яктыгына күреп, телдең бөтерелгәнен, мәчетләрдең яндырылганын күрмәйдәрме әллә алар? Бу минем фикерем буенча бу беләсезме нинди хәл. Менә яшисең син үзеңнең мәсәлән авылыңда яки булсын шәһәрдә, мин теге беркем дә мыскыл итү хәзер дә шундый комментарийлар булырга мөмкин. Син мыскыл итеп әйтәсең дип, юк, мыскыл итеп түгел. Менә аерым гына бер җирдә яшәгән кеше, ул өйрәнгән, эшенә дә бара шунда өй кырында гына, мәчетенә дә шунда өй кырында гына бара. Аның өчен аның ябык, ничек дип әйтергә белмим, ябык атмосфера дип әйтимме соң инде. Ябык җирдә яши, ул үзенең бөтен эшлисе эшен бер җирдә генә эшли. Шуңа күрә ул башкасын күрмидер дип уйлыйм мин. Шундадыр дип уйлыйм проблемасын. Һәм аннан соң безнең татар халкының шундый бер ние бар. Исемләп әйтмим инде, үземнең аралашып торган кешем, якын кешем. Ул сугыш башланганнан соң 22-нче елны менә сугыш башланды дип мин зык кубып, бөтен эмоцияларымны чыгарып, борчылганымны күрсәтеп, теләсәм дә, теләмәсәм дә күп күрсәтәсең инде. Мин үзем дә эмоциональ кеше буларак. Шунда миңа болай дип әйтте. Нәрсә булса да, менә булсын инде. Еллар гына тыныч булсын дип. Менә бит инде сугыш башланды, ничек еллар гына тыныч булсын дип. Менә ашарыбызга бар, өстебез бүтән, өйдә җылы, дип миңа җавап бирә. Ничек бездә сугыш түгел бит дип. Теге үзеңнең өеңнән, үзеңнең авылыңнан, үзеңнең шәһәреңнән читтә булган әйбер аларга кагылмый. Теге урысча әйтмешли, моя хата с краю. Ничектер менә шундый караш бар. Үзенең өенә, үзенең гаиләсенә ул проблема килеп җитмәсә, күрә белмиләр. Ничектер теге белмим ничек аңлатырга, ничек алай яшәп буладыр ул. Бәлкем кемдер алай булдыра аладыр. Минемчә, бу безнең халыкның ниндидер гомер буе чындырысын әйткәндә кул бит инде. Кул булып яшәүнең теге миңа тимәгәндә, мин башка кешегә тимим дә, кысылмыйм да дип яшәүме соң инде ул, белмим. Менә шул безнең халыкның менә шул ягын мин ничек тә булса, ничек кешегә күзне ачырга, ничектер үз милләтеңне сөя белергә, өйрәтергә иде дип уйлыйм. Әле менә шушы көннәрдә дә мин иптәш кызым белән шундый бер нигә диалогка эләктем. Блог, лайв рәвешендәге блог ясаган. Көндә сторислар кертә Инстаграмда, һәм мин моңа әйтәм. Нишләп әйдәм әйтәм татарча. Телне сындырып урысча сөйләшә инде бу кыз. Минем дә берничә иптәш кызым бар ди. Алар татарча аңламыйлар ди инде. Мин әйтәм, ярый, ул бер-ике кыз өчен. Мәйтәм, мәсәлән, минем иптәшләрем бар, русча да белмәгән, татарча да белмәгән, һәм башка төрек телләрендә дә сөйләшмәгән, славян телләрендә дә сөйләшмәгән, инглизчә генә сөйләшкән яки испанча гына сөйләшкән иптәшләрем бар дип әйтәм. Мин бит әйтәм, испан теленә дә күчмим. Алар да шулай ук испан телендә сөйли икән, ул Инстаграмда испан телендә. Мәйтәм, бердә бит кеше үзенең теленнән, мәйтәм, башка телгә кемгәдер ярарга тырышып, башка телгә күчми дип инде. Ничектер үпкәләп миңа мондай җавап бирде бу. Син шул хәтлек татарларны, Татарстанны яраткач та нишләп киттең соң дип. Әйтәм, исәнмесез. Югыйсә барлык әйберне дә белә инде, нишләп, нигә киткәнне дә, нишләп шулай килеп чыкканны да. Син миңа бер качанда андый әйбердә йөдәтми идең ди инде. Әйтәм, чөнки син бөтенләй әйтәм урысча сөйләшми идең, без синең татарча аралашайык, әйтәм. Ха-ха, хи-хи килеп, һәр чакта да татарча сөйләшәйек. Һәм син урысча сөйләшкәндә ди, минем акцент булганнан көләйең ди. Әйтәм, минем көлүем бар ул хәзер дә. Мин хәзер дә шулай көләм, шулай ук теге үземнең әйткән сүзләремнән дә кайберләреннән
анда тормыш иптәшемнең кайбер әйткән сүзләреннән дә, дусларымнан да, ләкин ул көлү бит ул минем эчтән генә ул җылы көлү, бар бит әле без. Без исән, безнең халык бар дип әйтү. Ул миңа ул җылы гына кертә. Нигәдер менә Рәсәйдә яшәүче бу татарлар белән башкортларга гына кагылмый, һәммәсенә, һәммә халыкка, бөтен урысларга да кагыла. Әгәр дә берәрсе башка телдә, үзенең туган телендә сөйләшмәсә, мәсәлән, анда татар урысча сөйләшсә яки анда үзбәк урысча сөйләшсә, аның акцентына, аның хаталарыннан көлү. Нишләптер ул менә ул әйбер безнең Рәсәйдәге, хәзерге Рәсәй җирендәге кешегә генә хас әйбер. Нишләп алай икән, мин бүтән җирдә күргән юк минем андай әйберне. Мәсәлән, ничә ел Америка Кушма Штатларында яшим, беркайчан да андай әйбер күргән юк. Бүтән кешенең үзенең акценты бар, кемдер анда Һәркем гарәп илләреннән килгән, кемдер Һиндстаннан килгән, кемдер Маҗарстаннан килгән, бөтенесе төрлечә сөйләшә. Монда туып үскән булсалар да, хәтта аларның һәрберсенең үзенең акценты бар. Һәм миңа үземә дә уңайсыз килгәндә, без бит инде безнең вакцинация үткән кебек, шул акценттан курку нәрсәсе бар инде. Шуңа күрә үземдә дә андай бер бар, ләкин ул вакыт уза, теге куллык югаладыр дип уйлыйм мин. Бәлкем мин үземә шулай дип әйтәм инде, бәлкем куллык шулай әкренләп китәдер дип. Ул турала деколонизация буенча оештырылган курслар үтәргә кирәк була инде безнең һәрберебезгә. Чөнки бу проблема ул бездә генә түгел, безнең халыкта гына түгел, миндә һәм синдә генә түгел. Ул гомумән Россиядан чыккан бөтен кешедә дә. Алар колонизатор буларак шулай, безнең халыклар колонизованный була, басып алынган халыклар буларак үзләрен шулай түбән хис итәләр. Урыска караганда, урысча сөйләшкәндә оялабыз. Хәзер шул ук паттерн килә монда. Америкада да шулай юк, авыз ачып әйтергә уялып торабыз бит инде. Менә аны юк итәргә кирәк, аннан тәрбияләргә кирәк. Без әле син узак иттереп татарлык турында сөйләдең. Ай Аллам. Иң куркканым шул инде менә Фәнис. Һинең менән татарчага күсеп китермен дип курккан идем, булды ла. Үдем дә һизмәйем. Агил апай, үзең әйтмәсәң, мин сизми дә калдым. Башкортча сөйләдеңме, татарча сөйләдеңме? Мин күнегеп беттем инде. Башкорт теленә дә өйрәнәсем килә, чөнки миңа калса башкорт теле иң йомшак һәм иң матур төрек телләренең берсе. Рәхмәт. 16 ел яшәйем мин хәзер Америкала. Менә һуңгы елдарда, менә бу Украинага каршы башланган һугыш аркаһында, мобилизация аркаһында бик күптәр килде безнең Башкортстаннан һәм Татарстандан. Күптәре менән аралашырга туры килде. Һәм бераздан теге иләктән иләнгән кебек, ваграктары бис куелып калалар, иләктә эрерәктәре генә кала һәм теге һөйләшү, аралашу вакыты башта бик зур күләмдәге халык менән булһа, хәзер инде теге тиктәләгән генә кеше калды бит инде, кем менән аралашам. Һәм шул вакытта иң асуымды китергән, канымды кайнаткан проблема нәмә ине, беләһеңме, Фәнис? Балалары менән татарлар яки башкортлар балалары менән урысча һөйләшәләр. Һуң һез хәзер Россиядә дә түгелһегез бит. Бында килгәнһегез, һөйләшегез, өйрәнегез үзегез балаларыгыз менән. Өйрәнегез дә, балаларыгыз менән шуны өйрәтегез менә. Һөйләшегез өегездә, үз телегездә. Юк инде, бында китереп балаларын урыс садигына бирәләр. Аны кайнай ана шул проблеманан. Мин дә шулай ук кайный һәм мин ничектер үз-үземә үпкәлим, ничектер бүтән кәефем китә менә шул әйберне күргәчтән. Синең белән бер дигән атасы, анасы, синең белән бер дигән башкача яки татарча сөйләшеп тора да, яңадан кызым, иди сюда. Шулай, Минем сүзем юк. Без Россиягә кайтып йөргән вакытта балалар менән кайта инем, балалар бәләкәйрәк инде ул вакытта. Мин нәмәгә игътибар иттем, шулай ук Өфөлә яки Казанда да шулай, мин балалар менән Казанга да барган идем. Минең менән татарча, башкортча һөйләшеп торалар да, балага урысча мөрәҗәгать итәләр. Как тебя зовут? Сколько тебе лет?
Иҫем китә ине, менә уларҙың да шулай уҡ автоматик рәүештә бала икән, бала менән урысса һөйләшергә кәрәк дигән ниндәйҙер фекер ята, тамырланған баштарында, мейеләрендә. Ҡыуымды ҡабарта торған ине шул. Ә минең бала урысса белмәй ине бер һүҙ ҙә. Нисек ҡотолорға була, нисек тәрбиәләргә була балаларҙы түгел, ә менә был өлкән кешеләрҙе, кемдәр инде хәҙер үҙҙәре бала үҫтерәләр, берәр төрлө төртөп ебәрергә, тибеп ебәрергә, берәр төрлө дару бар микән аларға менә нисектер Мин дәртләндерергә уларҙы. менә шын дөрөҫөн әйткәндә, үзем дә күп улай бер турында ул тема буйынча уйлыйм, ләкин башка бер хәзерге вакытта башка бер уйда килми минем үз аңны ничек тудырырга була. Мин кайбер чакта аргументлар китерәм кешеләргә, сез оныттыгызмы, сез белмисезме, белмәсәгез укыгыз, менә бит, менә безнең тарих, менә безне ничек юкка чыгардылар, ничек безнең телне юкка чыгаралар хәзер. Башта безнең халыкны, безнең илне юкка чыгардылар. Яңадан юкка чыгардылар безнең суверенитетны, хәзер безнең телгә күчтеләр. Безне бит юкка чыгаралар дип әйтеп торасың, укыгыз тарихны, кыска гына әйтеп китәсең, ничек безнең тарих барлыкка килгән, ничек безнең нинди без көчле һәм бай тарихлы, мәдәниятле халык икәнне, ләкин аңа карамастан менә шул коллык нишләптер җиңә. Америка гомумән күченеп китсәләр дә барыбер нишләптер шундый хәл. Мин белмим, минем җавабым юк бу сорауга хәзерге вакытта. Ләкин ул мине шулай ук нык борчый. Минең дә исем боша, менә шул мәктәптәр ябылган, балалар тел өйрәнмәй, ирҙәр һуғышта үлә. Миңә мөрәжәғәт итәләр үҙегеҙҙең һабантуй тураһында беҙҙең шундай йырлы бейеүле сайтҡа берәр яҙма яҙып бирегеҙ әле тип мөрәжәғәт итәләр. Мин һабантуйына барманым быйыл. Ғәфү итегеҙ, эшләй алманым. Тағын бер комментарий уҡып үтәһем килә. Был Россиядағы әле беҙ һөйләгән теманан йыраҡ китмәй, шуңа иҫкә алып үтәһем килә. Комментарий урыс телендә. С 15 лет живу в Москве, никогда не стеснялась, что я татарка, своей национальности и фамилии. Бывали случаи, русские, мягко говоря, трогали мою национальность. Одна русская на работе говорит другой: «Ты что, не знала, что она тюрка?» В метро тоже был случай, отправлялись жить на родину. Некоторые умники даже не знают, где находится Башкортостан и что это в России. Мәскәүгә минем барганым юҡ ине. Мин Мәскәүдә 2 тапҡыр булдым. Америкаға виза алыр өсөн генә барған инем. Һәм теге 4 йәшлек Нурисламды етәкләп барғастан, ул бит инде чурка, ҡап-ҡара. Ныҡ ҡурҡҡан инем, теге яйцеголовый түгел бит әле, скинхедлар, бәйләнерләр метрода фәләндә тиеп, Мәскәүдә тиеп, ярар, унһыҙ ғына үтте, барып визаларҙы алып киттек. Һиндә шундай осраҡ булғаны бармы? Менә һине милләтең өсөн ҡыйырһытһындар йәки берәр насар һүҙ әйтһендәр? Андай хәл булды. Мин бит инде Татарстанда эшләдем гомер буйы. Бердән бер ел мин хезмәт иттем армия сафында. Мәскәүдә. Мәскәүдә генә булды берничә тапкыр андый хәл. Минем исем, фамилияны күргәчтен, кайбер офицерлар: син кайдан? Мин Татарстаннан. Син дә урыс түгел. Юк, безгә урыс түгел бармый. Безгә урыс кирәк. Теге минем кыяфәт ничектер, мин бит инде Чурка түгел. Әйе, карап торга ни түгел, чакырып китерде дә теге үзенең частина алырга. Чакырып китерде дә, ни динде. Белде дә исем, фамилияны. Юк, безгә ни кирәк? Славян йөзле урыс кирәк. Аларның инде хезмәт итәргә. Күрәсең, урысча әйтмешли, лицом вышел, но калганы үзен күрсәткән. Аларча лицом вышел. Вот. Шундый хәлләр булды.
армияда һәм анарсың татар, татарга ышаныч юк, вы же хитрые, вы из-под тишка что-нибудь сделаете. Вот, менә шундый. Шундый караш белән берничә тапкыр итәсем булды. Алдан ук Шундый ярлык тәҗрибәм булды. куйганнар һәм һиңә дә шул ярлыкты тагалар инде. Әйе. Һәрбер гомумән һәрбер халыкка шулай итәләр. Анда яхшы урыс кына. Әйе, әйе. А, Кавказ халкы булсаң, гел бөтенләй икенче төрле караш. Алардан әле куркалар да. Бездән курыкмыйлар да. Без теге тыныч, бер дигән урысча сөйләшәбез, ләкин исем туры килми, я йөзең туры килми. Шуннан сорау бирәләр дә, син кем? Мин татар. Татарин? Юк, татар дип әйтәсең. Какая разница аларга? Шайтырып, андай очраклар күп булды инде. Ләкин кайберләре барыбер да, урысларның да төрлесе бар. Кайберләре дә хөрмәт белән әйтәләр, кайберләре тарихны да теге әзме күпме беләләр. Нигә карамастан, теге Татарстаннан яки Башкортстаннан булмаганлыкларына карамастан, барыбер белеп кайсысыдыр әйтә иде. Андыйлар да булган иде. Ләкин барыбер да негатив очраклар инде күпкә күбрәк. Быел һин үткән ел һин атай булдың. Әйе. Сит ердә гаиләгез артты бит инде. Әйе. Бер яше тиздән туласак егеттең. Менә хәзер һин үҙең өсөн генә түгел, гаиләң өсөн һәм ошо бәләкәй малайың өсөн дә яуаплыһың. Һин үҙең генә түгел, балаң да татар булып калырга тейеш ошо Америка ерендә. Белгәнеңчә, Айгөл апай, Татар булып калу авырмы, әллә еңелме дип сорамакчы идем. миңа калса, без үзебез дә бөтенләй Америка халкы була алмыйбыз бит инде беркайчан да. Без күченеп, безнең тәрбиябез дә икенче төрле, безнең менталитет та башка. Без үзебез үзгәрмәсбез. Безнең өйдә барыбер тел татарча. Шулай ук син үзең тынычландырдың мине. Әйтеп китик инде улай бер буенча. Инде әнисе, әтисе татарча сөйләшкән яки башкортча сөйләшкән баланың теле калыр, булыр. Менә сиңа мисал, минем балалар дип син әйткәннән мин әзме күпме тынычландым бу бер буенча. Ләкин ул барыбер аның менталитеты, теге тәрбиясенә карамастан, ул американлы булыр инде. Ләкин мин ышанып калам, ул татар американлы булып калыр дип. Чөнки ничәмә тукымга карамастан, Гватемаладан килгән егетләрнең дә балалары барыбер аларның менталитеты белән кала. Гел мөһим түгел, Төркиядән килгән ул, алар да шулай ук булып калалар. Шуңа монда бит Рәсәйдәге кебек кимсетү, икенче планга чыгару юк. Һәм бар кешене дә бер тигез күреп, бер-берсен күрсәтеп, менә син бит татар, менә син бит төрек, күрсәт, менә синең мәдәниятең нинди, менә синең тарихың нинди, күрсәт дип, безгә дә күрсәт, без дә танышыйк, без дә белик дип яшиләр. Шуңа күрә миңа калса, Рәсәйдә яшәүгә караганда, Америка Кушма Штатларында яшәп татар булып калу күпкә җиңелрәк һәм уңайлырак. Был дөрес, хак һүзләр. Әле балагыз бәләкәй, белмәйһегез, мәктәп башлангастан, мәктәптә озак кына вакыт хайскулга хәтле ел һайын тарихи үзеңнең теге сыгышың булган дәүләтең тураһында, халкың тураһында, шуның культураһы тураһында һөйләтергә мәҗбүр итәләр балаларҙы, һәм улар гадәттә минең Мириам да, Нурислам да үзләрен башҡорт иттереп һөйләй торгандар ине. Теге дәүләт Россия бит инде, шулай булһа ла, Россиядан түгел, без Башҡортостандан, икеһе лә шулай уҡ үҙҙәрен үҙ билдәләүе башҡорт ине. Шуңа иреккә еңел булыр дип уйлайым. Атаһы, әсәһе татарса һөйләшәләр, татарҙар һәм бик милләтпәрүәрҙәр.
Рәхмәт, Амин. Эм, Был менә бүгенге көндең төп темаһы ул теге без бераз итләшәбез, кире кайтабыз. Башкортостандагы проблемаларны укып бараһыңдыр дип уйлыйм. Һин кызыксынучан кеше буларак. Мгм. Бүгенге көндә безнең Әбиәли районындагы Кыркытау тавын юк итү мәсьәләсе тора һәм был яктан хөкүмәт, Мәскәү хөкүмәте, үзебезнең ерле хакимият, полиция, Росгвардия, күрше өлкәләр Силәбе һәм Екатеринбург өлкәләре полицейскийлары бүгенге көндә безнең Әбиәлилгә җыелгандар. Менә был Быға тиклем, бүгінгі тиклем ике экологик проблеманы юлып алып калдык әйме, проблеманы булдыртманык. Баймакта бик зур күтәрелеш менән һаклап калдык ердәребездә. Шуннан һуң бик резонанслы булган Куштау булды, хәзер менә Кыркытау һәм был ике булган ситуациянан һуң хөкүмәт, ерле хөкүмәт шулай ук ниндидер нәтиҗәләр сыгарды бит инде улар хәзер. Нисек иттереп хәл итергә була әлеге проблеманы һәм нисек итеп халыкты бастырырга була. Һин нисек уйлайһың, был нәмә менән тамамланырга мөмкин? Безнең ерле хөкүмәт әлеге вакытта хакимият шулай ук ут менән уйнай кеүек миңа. Бер ягы бар инде безнең башкорт ирҙәренең күбеһе Украиналағы һугышка китеп, күптәре һәлак булды һәм әлеге вакытта бик күптәре унда һугышта йөрөй, үҙ үлемдәрен эҙләп. Менә көрәшерлек потенциал булырмы икән ул, әллә безнең ерҙәребеҙҙе шулай яуызларса, дошманнарса тартып алып, эшкәртүгә дусар иттереп, безнең халҡыбыҙҙы эсер һыуынан, йәшәр еренән айырырҙармы икән? Минем берничә сценарий башыма килә бу хәл буенча. Баймактан соң аларның инде көчле генә экспириенс булды. Полициянең дә, җирлек хакимиятләрнең дә, хакимияттәге кешеләрнең дә монсында катырак булачак. Бу һичшиксез. Монсында катырак булачак. Баймактагы хәлләрдән соң күпчелек кешеләргә бик олы җәзалар бирделәр, 10 ел бирделәр, шулай бит. Кешене куркытырга була эшләнде инде бу әйбер. Ләкин аңа карамастан, бөтенләй берендә чиге бар бит. Кумак, күсе, бездә кумак диләр. Күсе, күсен дә пычмакка китерсәң, ул өстеңә сикерә. Шулай бит, сикерә, тешли, үзен яклый. Шуңа күрә мен шундай бик начар мисал булды инде, ләкин туры килә торган. Мин теге безнең халыкны күсе дип әйтүемнән түгел, хәзер комментарийларда шулай дип әйтергә мөмкиннәр. Ләкин һәрбер җан иясе ул үзенең китәр урыны булмаса, барыбер яктыйчак. Шуңа күрә мин бу проблемада бик оптимистик карыйм. Кысырлар да бер китер җир юк бит безнең, чыннан да. Нафаил алсыны әйтмешли, кая китербез без? Бу бит безнең җир, дип. Шуның кебек катырак булыр, ләкин бер вакыт җиңеп чыгарбыз, баш бирмәсбез дип уйлыйм. Минем башкорт халкын әйтәм. Әйе, Без дип әйтәм миңа, чөнки миңа татар башкорт без миңа икесе дә якын. Шуңа күрә мин шулай без дип әйтәм. Булмасалар. Ташкын булып безнең халык, мин әйтәһем килә, ташкын булып безнең халык күтәрелер һәм еңеп сыгалыр дигән өмет. Әйе, өмет бар әйтәм бит. Шуңа мин оптимистик карыйм, барыбер башны имәсбез. Ни башкорт имәс, ни татар имәс. Чөнки теге үзенең комфортында гына яшәп өйрәнгән халыкка кыса башлагачтан ул икенче әйбер булачак. Һәр дә кысалар ине, ләкин теге шундый мисал бар бит, теге җылы суга астына ут ягылган казанга җылы суга җибәрсәң, бакага берәр дә булмый. Әкренләп кайный башлаганчы ул үләчәк.
Шуның кебек хәзерге вакытта шулай иттереп Казанны кабыздылар, ләкин без бит бакалар түгел. Без бака түгелбез, әйе, дөрес әйтәһең. Әйе. Шуңа күрә шуңа күрә безнең бар да яхшы булачак. Безнең халык, башкорт халкымы, татар халкымы без башны күтәрәчәкбез. Ләкин менә үз аң белән проблема бар хәзерге вакытта, шуңа гына шул озак килә. Алар бит бердә барып, Дагыстан халкына барып андый бер эшләмиләр. Әлбәттә, аларда андый байлыклар, җир байлыклары юктыр бәлкем. Эш анда түгел, ләкин алар бит анда барып андый бер эшләми. Бердә алар Чечня халкына барып андый бер эшләми. Алар бит беләләр кайда моны һәр үткәреп җибәрергә була. Кайда куштандар етәкчелек итә, шунда баралар инде. Әйе, кайда сотлыклар бар, кайда сотлык куелган, кайсы халыкны җиңәргә була дип уйлап эшлиләр. Ләкин алар үз күтләрен үзләре белмиләр, гафу итегез. Минем нием өчен. Үз күтләре яна, Шулай инде, әйе. ләкин үзләренең өстендә уйлыйлар. Иртәгә нәрсә буласын белеп булмый. Бүген Рәсәй бар, берсе көнгә ул булмаска. Булмаячак та, миңа калса. Булай барса булмаячак. Берәр касан Рәсәй таркалгастан үзебезнең дәүләтләребезгә кайтып, шул дәүләтләрдә яшәргә, ысрашырга язһаң, Кунакка йөрергә. кунакка йөрергә язһаң. Сездән ничек? Без менә булай иттек. Сез ничек иттегез? Без менә мондый карарга килдек. Безнең канун моның буенча менә шушындый дип. Без менә булай итәргә булдык дип, бер-беребез белән бер-беребезнең дәрәҗә белән бүлешергә, аңлашырга бик яхшы булыр. Мин дә шулай күрәм, чын әйткәндә кашанда булса. Миңа калса озакламый. Хыял бар, Башкортстан, Татар. Менә әле дә безнең арала границалар юк бит инде, сиктәр Әйе. итеп кырсыгып йөрибез, әмма Юк, безнең шик бар. Шик бар. Татарстан белән Башкортстан арасында хәзерге вакытта бер шик бар. Ул вакыт. Күперне чыгасың икән, бер якка чыксаң 2 сәгать аерма. Бөтен аерма шул. Шундый шик бар безнең хәзерге вакытта. Европалагы кебек визаһыз, сикһез яшәһәк рәхәт булыр инде, күңелле булыр инде. Мин ничектер башкача күз алдына да китерә алмыйм аны. Шулай булырдыр дип исәплим. Шулай булыр дип ышанып калам. Уртак гаскәр безнең дәүләтләрдә хаклай торган. Менә яхшы мисаллар бар бит ул Балтика илләре элеккеге. Аларда бит менә үзләренең гаскәрләре бар, һәрберсенең үзенең аерым дәүләте бар. Әмма алар үзара бернинди шикләре дә юк. Хәтта экономикалары да бер үк. Ну, җирлеккә карап, ул экономика аерым булыр инде ул, дип уйлыйм мин. Чөнки бер төрле экономика ул Башкортстанда, бер төрле экономика ул Татарстанда, безнең географик яктан караганда да безнең төрле күршеләр бер-беребезгә файдалы булып, һәм бер-беребез аша сату йөртсәк, элеккеге кебек, безнең төрек халыклардан ничек булган, шундый ук булса, бик күңелле, матур күренеш булыр. Электән үк бит инде хәзерге Татарстан җирендәге дәүләттә дә мукшылар да, ирзәләр дә, берсе дә татарлар да бер-берсен кыймсытмыйча матур яшәгәннәр, ләкин ул урыс дәүләте барлыкка килү белән кимсетүче барлыкка килгән. Шуңа күрә без аерым торсак, без барыбыз да сакланып калырбыз беренчедән. Икенчедән безнең якты тормыш көтәчәк. Башта, әлбәттә, иң башында авыр булыр. Ул бит әле үз аңда тудырырга кирәк. Экономик яктан да авырлыклар булачак. Анысы барысы аңлашыла инде, ләкин тырышсак, безнең барда булачак. Безнең халык ул бик тырыш халык. Дөрес әйтәһең, безнең халык бик тырыш халык, улар кәртәләрен дә, ихаталарын да төн сыккансы буяп сыгалар, күршеләре буяган икән. Тәмләнеп яшәй торган халыктар безнең халыктар. Хатта шулай. Бүгенге сорашуга килгәнең өчен зур рәхмәт, Фәнис. Бик рәхәтләнеп һөйләшеп ултырдым һинең менән. Рәхмәт. Фикердәш булуың өчен дә рәхмәт. Бер ният менән янабыз, бер теләк менән янабыз. Безнең теләктәребез тормышка ашсын инде. Шул. Исән һау булыйк. Исән сау булык, сау булып торыгыз.
Рәхмәт. Рәхмәт барыгызга ла безне караусыларның һәммәһенә лә бик зур рәхмәт. Киләһе очрашуга тиклем.